Әнәс Ибраһимулы Тумашев узак еллар Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында сәхнә рәссамы булып эшләде. Күренекле педагоглар Тимофеев, Вәлиуллиннан рәсем ясау серләренә өйрәнде. Әнәс Ибраһимович бик тынгысыз, эзләнүчән кеше. Театрда эшләгәндә дә ул үзен төрле жанрда сыный. Пейзажлар, портретлар, тематик әсәрләр яза. Күргәзмәләрдә катнашырга ярата. Чын сәнгать кешесе әнә шулай гел эзләнергә, үз алдына төрле максатлар куеп эшләргә тиештер инде. Үзе әйтмешли, тормышның тулылыгын ул иҗат белән яшәүдә күрә. Сез нинди алымнар белән эшләргә яратасыз дигән сорауга ул булай диде. Без төрле алым белән эшлидек. Гомумән, ул бит кайтып кала әсәрнең эчтәлегенә, режиссерның күрүенә, режиссер күргән әйберне рәссамда күрергә тырышырга тиеш. Үземнең театрда эшләгән чорымда мин гомумән реалистик традицияләрдә иҗат итә идем. Формалистлар алымнары белән дә куллана идек. Думбадзеның әсәрен куйганда без режиссер белән барып кайттык. Тбилисига карадык, грузиннар тормышын, аларның тауларын, ниләрен, тора торган җирләр. И гомумән условный алым белән иҗат ителгән туры килде. Биразат Исәнбәт белән без куйган идек. Актык елларда банкротны. Минем актык шул 80-нче еллар башында. Гомумән без аны теге реалистик традиция түгел, гомумән театральный условный алым белән хәл ителгән идек. Әйләнеп йөри иде. Кругта гомумән икешәр этажлы, анда мебель генә реалий. Әнәс Ибраһимович, менә театр рәссамы белән нақыш сәнгате, сынлы сәнгать белән генә шөгыльләнүче рәссам, алар арасында аерымлыклар бармы? Ну, стильдә дип әйтим, менә бу театрда эшләү сезгә нәрсә бирде? Ну, театрда эшләү минемчә рәссамга гомумән өйрәтте. Гомумән күп нәрсәгә өйрәтә. Театр бит үзе гомумән ул теге гади натурализм түгел. Анда условность бар. Андагы алымнар төрлечә була. Шуңа күрә андагы ут та тормыштагы шикелле түгел. Анда гомумән нитә икән, каядыр ут янып тора икән. Анда ул кызылрак була. Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачылар. Мәҗит Гафури исемендәге Хезмәт Кызыл байрагы орденлы Башкорт дәүләт академия драма театры татар тамашачысына Татар дәүләт академия театры шикелле үк якын һәм кадерле. Шунлыктандыр инде ул башкорт дусларының спектакльләренә зур кызыксыну белән һәм яратып йөри. Спектакль ахырында артистларны ялкынланып алкышлый, үзенең рәхмәтен чәчәкләр бүләк итеп белдерә. Татар иҗаты кебек үк башкорт артистларының да иҗаты аның өчен якын, ул аларның иҗатына гашыйк һәм үзе күргән спектакльләрдәге образларны, артистларның уйнын йөрәгендә саклый. Иң яратып караган спектаклегез нинди булды? Иң яратып караган спектаклебез Айтытылган төндә. Анда Гөлли Мубаракова үзенең бар көче белән, бар энергиясе белән уйнады. Анан соң Шамил Рахматуллин, олы яшьтә булуына карамастан, ул шундый җиңелчә үзен сәхнәдә тотып, бик яхшы уйный. Нурия Ирсаеваны әйтә торганда түгел, ул 6 ел элек Башкорт театрынан Татарияга килгән гастрольләрендә үзен Галиябануны уйнап, тапшырылмаган хатларда яшь Галия булып уйнап, асыл ярда уйнап, бик яхшы үзенең сәләтләрен күрсәттеләр. Фидан Гафар белән алар берлектә үзләре бик яхшы булып, бик яхшы уйныйлар. Рәхмәт аларга. Мин аларга бик зур теләкләрем шул, иҗатларында, алгы көннәрендә һаман сайын уңышлыкларга ирешсеннәр. Миңа
Йөрәгемне менә иң беренче алган, җәлеп итеп алган спектакль тапшырылмаган хатлар булган иде. Андагы ул матур актерларның уеннары әлегә кадәр 20 ел элек күргән спектакль, андагы Нурия Ирсаева инде. Нурия Ирсаева просто прелесть. Ул Нурия Ирсаевның менә ул Галиясын мин бик яратканым. Һәм тагын аның бер Галиясы булды бит. Галия дигән спектакльдә. Нурия Ирсаева, Фидан Гафаров, Мөбарәк ва Рахматуллин алар инде әйтеп бетергесез. Һәр хәлдә Ирсаева булуга без бик сөенеп. Нурия Ирсаева сезгә иҗаты нәрсә белән ошый? Беләсезме, ул Нурия Ирсаевның иң беренче менә үзе җәлеп итә ул безне. Үзенең матурлыгы белән, күркәмлеге белән, нәфислеге белән, аннан соң ул бик кешелеклеге белән. Аның менә бөтен рольләрендә караганда, аның рольләре бөтенсе кешелекле образларны иҗат итә дип әйтәсем килә инде. Аннан соң аның менә теле, алардан үрнәк алып яшәсе килә. Гомумән башкортларның теле матур шундый. Аларның җырлары матур, биюләре матур. Үз-үзләрен тотышлары матур. Аларның кунакчылыгы матур. Мен аларга гашыйкмын. Билгеле бар инде үземә сөйкемле булган артистлары, аның иҗатлары белән мин кызыксынам. Бик күп еллар кызыксынып барам. Мәсәлән, менә бик тә минем күңелемә, минем табигатыма ошаган Нурия Ирсаеваның иҗаты кызыксындыра. Нурия Ирсаевага айрым тукталып үтәсе килә. Менә аның гел шулай популяр булып торуының сыры нидә дип уйлыйсың? Минемчә, ул сәхнәдә бик табигый, бик сөйкемле, бик җылы, бөтен уйнаган рольләре бик ихлас күңелдән уйный, чын күңелдән уйный, бөтен йөрәген, бөтен күңелен биреп уйный. Әйе, һәм матур итеп җырлый, билгеле дөрес, әйе, тавышы бик матур. Игътибар белән тыңласагыз, сөйләүчеләр бик еш Нурия Ирсаева исемен телгә алалар. Әйе, Башкорт дәүләт академия драма театрының сәхнәсендә балкып янучы йолдызлар күп. Әмма алар арасында Нурия Ирсаева үзенең таланты белән кабатланмас бер дөнья, балкып янучы якты йолдыз. Инде менә 3 дистә еллар Башкорт театрының әйдә баручы кешеләре арасында Нурия Ирсаева беренчеләрдән санала. Нурия Ирсаева дигәч күз алдына аның ягымлы, айруча хатын-кыз мөлаемлылыгына төрелгән нечкә хисле лирик героинялары килеп баса. Кулакта моңлы, йөрәкләргә үтеп керә торган аһәңле тавышы, җырлары яңгырый. Нурияның быелгы гастрольләрдә катнашуын белгәч, минем аны студиягә чакырасым һәм сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, сөйләштерәсем, аралаштырасым килде. Шулай итеп, Нурия бүген бездә кунакта. Нурия, минем яныма рәхим итегез. Рәхимит, Татарстан тамашачысына безнең телевидение аша үзеңнең сәламнарың белән мөрәҗәгать ит. Һаумыгыз, хөрмәтле тамашасылар. Казан калаһының сәнгать һигән, театр һигән тамашасылары. Һуңгы елгы килгән көндәрдән алып бүгенге көнгә тиклем 10 ел вакыт үтеп тә китте. Һәм менә шу 10 ел эчендә күпме үзгәрешләр булды. Каланың йөзе үзгәргән, тазарган, матурланган, кешеләре пөхтәләнгән. Гомумән яхшылык ягына үзгәреш. Без инде һаман да шул 10 ел эчендә ылгаю юлында. Чөнки ошо 10 ел эчендә туып үскән балаларга 10 яшь дигән һүз бит инде күпме гомер үтә. Буна шуга карамастан миңа әле генә хушлашкан күк Казан тамашасылары менән һәм мин һагынып, ашкынып килдем Казанга тагыла оның сәхнәһенә сыгып тамашасылар менән очрашырга. Нурия, сизеп торам безне караучы тамашачылар, күбесе синең иҗатың белән генә шикләнеп калмыйча, тормышың, халкың фигылең турында да белергә тели торганнардыр. Гомумән без аның рольләрен яхшы беләбез, сәхнәдә уенын яратып карыйбыз, ләкин менә тормышта ул үзе ничегрәк икән дип сорыйлардыр сыман.
Мен инде сине бик яхшы белсәм дә, үзең дә әйтеп киттең, без синең белән күптәннән танышлар. Ләкин үземнең хәзерләгән сорауларыма нинди җавап бирәсеңне алдан белмим. Ләкин синнән бар тик шуны, бу сорауларга эчкерсез рәвештә, уйлап тормыйча, чын күңелдән җавап бирсәң иде. Әлбәттә, Әйдә, синең балачагыңа әйләнеп кайтыйк әле. Ямлы гүзәл Башкортстанның кайсы районында, нинди гаиләдә туып үстең син? Мин Миякә районында Дим буендагы Кәнбәк дигән кескәй генә бер авылда туганмын. Был авылдың исеме Ханбәк дөресе, ләкин ул Кәнбәк булып киткән нишләптер. Был безнең авылдың тарихыннан инде Ханбәк исемле кеше үзенең якындары, тугандары менән, хезмәтчеләре менән күсеп киткән сукындырудан касып, һәм дә тауның араһына гына яшеренеп ултырган. Һәм шул авыл безнең вот шуннан башланып киткән инде. Димәк, бу татар авылы икән. Татар авылы, әйе. Астрология китапларда игезәкләрне барлык башка билге кешеләреннән дә айырып алуы авыр диләр. Чөнки алар күп кырлы, үзләрендә күп төрле холык һәм күп төрле типларны туплаганнар. Әйтерсеңләр, бер кешедә бөтен кешеләрнең сифатлары тупланган. Менә сез игезәкләр, үзегезнең билгегезне ничек аңлыйсыз һәм ничек итеп күз алдына китерәсез? Чынлап та игезәкләргә бик күп сыйфатлар хас. Беренчедән, алар кешеләр белән тиз аралаша. Икенчедән, нинди генә авырлык килсә дә, аны сиздермәскә тырыша, ул авырлыкларны җиңеп, һәр вакыт үзенең максатына ирешергә тырыша һәм күп очракта бу максатка ирешә дә. Өченчедән, игезәкләр кешеләр белән әйбәт мөгамәләдә һәр вакытта дип әйтермен мин. Бер вакытта да кешеләргә этлек теләмәс. Бер вакытта да кешеләргә авыр сүз әйтергә тырышмас. Минемчә, игезәкләр киң күңелле һәм Флюра Габдрахманова әйткәндәй, алар тырыш. Игезәкләргә дуслык хисе бик хас һәм игезәкләр кешеләр белән җиңел элемтәгә керәләр, иҗади дуслыкка. Мин бик яратам төгәллекне. Тырышу гына берәйбер, әмма эшне җиткереп ювелир рәвештә эшләргә яратам. Һәр эшне дә. Игезәкләрнең кәефе бик үк тотырлык түгел, ләкин аларның уңаякларыннан әйтәсем килә, игезәкләр әгәр бер эшне алналар икән эшләргә, алар аны юрап чыкмыйча туктамыйлар. Ул егылып инде чиргә сабышырга мөмкин, ләкин үзе башлаган эшне ул һәр вакыт ахырына илтеп җиткерә. Менә мусаның игезәкләрнең иң уңай сыйфаты. Аннан соң тагын бер кызыклы ягы бар игезәкләрнең. Алар теләсә нинди эшкә маһир. Менә монда артистлар утыра, җырчылар утыра, шагыйрәләр утыра. Әгәр алар башка эшкә куйган булсаң, башка һөнәр сайлаган булсалар, алар ул һөнәрдә дә менә шундый югары камиллеккә ирешкән булырлар иде. Чөнки игезәк нидер камиллеккә ирешмичә туктамый, туктай алмый ул. Ул инде менә бурып җибәрелгән кебек, ул бара да бара, ахырына җитәргә тырыша. Шулай дип беләм. Игезәкләрне аңлау читен диләр. Шуңа күрә мин кайбер сораулар белән сезне тирәнрәк аңларга ярдәм итәсем килә. Әйтик, менә аларга тирә-юньне еш кына үзгәртеп торырга кирәк ди. Биргә инде эш урыннарында кертергә мөмкин. Шулай ук торган җирегезне һәм хәтта сез инде мине гафу итегез, тормыш иптәшләрендә алыштыру сорала икән. Сез моңа ничек карыйсыз, игезәкләр? Андый төрләндерү безгә хас, шулай ук хас дип әйтермен мин. Чөнки төрлелектән безгә стимул күбрәк килә. Яшәр өчен стимул күбрәк була. Игезәкләр үз-үзләренә һәм тирә-юньдәгеләргә таләпчән. Шуңа күрә камиллеккә омтылу минемчә табигый. Без яшь чакта шагыйрь Зөлфәт менә мондый юллар язган иде. Үз-үземне һаман аңламыйм, әллә кеше, әллә Алламыйм. Мин булай ук дип әйтә алмыйм, ләкин мин еш кына үземне үзем аңламыйм. Ләкин менә үзгәрүләрне ярата диләр. Мин үземдә андый сыйфатты мин киресенчә даимилекне яратам. Минем хәтта эш өстәлемдә берәр кеше минем кагазымны күчереп куйса, минем ачуым килә. Минем кагазларым, китапларым, минем салып калдырган түфлиләрем дә мин ничек салып калдырсам шулай торырга тиеш. Әгәр аны кемдер читкәрәк алып куя икән, минем ачуым килә, чөнки мин чыккач аны үз урында тапмыйм икән, ул миңа менә эш урыны буенда шулай гомер буе дип әйтмим инде 17 ел радиода эшләнгән, менә хәзер 10 ел Казан утларында, шуның арасында бераз гына сикергәләп алу булды.
Dünya gazetesinde eшләп алдым. Аннан соң Татарстан хәбәрләре газетасында эшләп алдым. Аннан соң Татарстан журналында эшләп алдым. Ниндидер бер бургалану булды. Шул 40-тан узганнан соң. Менә яңадан кире үз урыныма утырдым. Казанлыкларга кайттым да хәзер инде даими. Мин бакчага йөрергә яратам, аннары тагын өйгә кайтырга, бүтән чит илләрдә йөрергә, башка шәһәрләрдә диңгезне яратам. Чыннан да андый нәрсә бар. Миңа буларның берсе дә туры килмәй. Мин Гомер буе оригинал булдың инде. гаҗәеп сабыр кеше һәм минем эшемдәге тышында. Әгәр дә миңа яхшы кеше икән, мин менә үлгәнче аңа җанымны да биргән мөмкин, һәр вакыт ул минем янымда булачак, үлгәнче. Начар икән, мин аңа сразу йөземне дә күрсәтәм, телемне дә күрсәтәм, ул кеше белән мин аралашмыйм да. Һәм алыштырмыйм да, нитмим дә, менә шул бер дусларым бар икән минем, һәм шулар киләләр, шул ук кешеләр минем дусларым. Өйдә дә минем әллә нинди теге менә кайбер кешеләр мебельләрне күчереп йөриләр бит инде, алыштыралар. Минем шул килешенчик булса шулай тора инде. Мин андай түгел. Шулай да квартираларыңны бик еш алмаштырдың бит әле. Ул бит миннән тормады. Нәрсә бирделәр, подвалдан подвалга, анан яхшырагына шул театр нәрсә бирде, шуңа күчереп йөрисең. Минем белүемчә, гаиләгездә дә барысы да медиклар. Сез дә аларны шулай гел яңалыкка, сез аларны шулай тартып торасызмы, этеп торасызмы? Ну, гаиләдә безнең 4 врач булып чыкты шул. Күп инде ул кичкенә семьягә. Минем онук та бар әле. Ул да врач булса дип шуңа сөйләп йөрмим. Азат дигән улык бар. Хатыным врач, но мин аңа өйләнгәндә ул инде студентка мединститутта. Малайым врач булды. Ну, бездән көнрәк булгандыр инде. Килен тоже врач. Менә ничек килеп чыкты инде. Менә онукны укытып булса ярый инде. 13 яшьлек онук бар. Игезәкләр алар ялгызлыкны яратмыйлар диләр. Бу чыннан да шулаймы? Мин ялгыз була алмыйм. Ялгызлык минемчә ул бик ничек тә бит әйтим инде. Ну, наказание дип әйтсәң дә татарча була инде. Мин кешене яратам. Даже кешеләр белән ял итәргә барганда да көлеп сөйләшәм бит. Мин Сочиның иң теге кеше күп булган урамнан йөрергә яратам. Шул җирләрне яратам. Шундый җирләрне яратам. Менә сез акча мәсьәләсендә ничегрәк игезәкләрне бит я бик юмарт булалар, я алар саранрак диләр. Сез үзегезне ничек саранрак дип исәплисезме, әллә бик юмартмысыз? Мин минемчә әтигә охшаганымдыр. Минем әни саранрак, әти бик юмарт.